Шушы көннәрдә башкалабызда Казан Кремле музей тыюлыгында Манеж күргәзмә залында танылган фотожурналист Рамил Галинең Тимер кешеләр дип исемләнгән күргәзмәсе ачылды. 1988-1993 еллар. 5 ел вакытны чагылдырган документаль фоторәсемнәрдә халык, ил язмышы. Татарстан ул вакытларда нинди булган? Тамашачылар моны Рамил Гали күзлегеннән күрү, тою мөмкинлегенә ия булдылар. Бу күркәм чарада Роза Диятуллина да булып кайтты. Ыныкларыма дәвәтене күрсәтергә килдек. Менә безнең өчен бик шатлыклы көн. Әтиебезне искә төшердек. Менә күз яшьләре белән урыны җәннәттә булсын. Аның киткәненә 13 ел инде безнең арадан. Чын тимер кеше, чын эшчән кеше. Безне ел сайын әти ат белән без кичкенә вакытта киләдер Сабан туена. Березовыруччыга атка утырып, менә 35 километр килә идек инде. Шул вакытлар менә искә төште, аны күргәчтеннән. Без бик шатбыз. Опалы сеңелле Гөлсинә һәм Эльвира Абдуллиналар әлеге күргәзмәгә ерактан ук килгәннәр. Кайчандыр 20 ел элек Казан Сабан туенда Рамил Гали әтиләрен Илһам Абдуллинны кадрга эләктереп ала. Шушы кадерле мизгелне вакыт узып та мәңгелеккә истәлек итеп калачагын ул алдан ук белеп төшергән сыман. Гомумән андый фотосурәтләр биредә бихисап. 80-нче еллар ахыры 90-нчы еллар башы. Шушы фотографияларда гап-гади кешеләр язмышы. Аларга карап, шушы еллардагы мөхиткә кире әйләнеп кайтасың сыман. Сезнең яраткан фотографиягыз бармы монда? Яисә алар бөтенсе дә яратканмы? Алар бөтенесе инде ничә минем балалар инде мин бит аларны ул бит бик зур архив. Мин уйлаганым 100 тәрәзә ясарга. Һәрбер тәрәзәгә кеше килеп карый. Менә бу фотография бу Сабан туй. Сабан туйга алып киләләр дефицит әйбер кешеләр. Алалар акча күбрәк. Шунарга менә бөтенесе кулларын сузып тырышалар нәрсә булса да аларга бер дефицит әйбер инде. Менә монда ипи дә җитми, менә шунарга Сабан туйдан ипи дә алып кайтып була авылга. Рамил Галинең Тимер кешеләр күргәзмәсе хәл иткеч үзгәрешләр, идеология алышыну һәм аңның үзгәрү чорын тасвирлый. Фотосурәтләрдә нык рухлы, тимердәй холыклы кешеләр. Сизелгән авырлыклары белән яңа мөмкинлекләр дә заманасы иде. Менә ничек кешеләр заманы сайламыйча үзләренең тормышларын барыбер яхшыртырга алга омтылулары менә шушы күргәзмәдән тоела миңа калса. Рамил Галинең тарихи вакыйгаларны сурәтләгән фоторәсемнәрен күрергә дип дуслары, хезмәттәшләре, Татарстанның күренекле сәнгать эшлеклеләре, иганәчеләр килгән иде. Выставка Рамиля Гали, можно сказать, мастер, действительно сумел передать действительно те самые переживания, которые затронули ту эпоху. Такая же эпоха застала моих родителей, которые действительно вкладывали в нас, в развитие, в тяжелый период жизни, стараясь максимально вложить в образование, труд, воспитание, чтобы остаться, сохранить действительно человечность, любовь, сострадание ко всему. Шушы фотосурәтләр минем күз алдымда булып узган вакыйгалар булар. Әйтерсең менә теге шундай хәзер шуңа кабат кушыласы килә, кабат шул мизгелләрне кичерәсең. Име бигни кашандыр мин уйлап куйдым. Кашандыр безнең ирек мәйданына милли шушы проблемаларыбызны хәл итәр өчен 15-20 меңнән артык халык җыелайды мәйданнарга. Хәзер карыйсың, үзебезнең туган телебезне сакларга, уйлап алырга, калырга име 15-20 кеше җыела, уйландыра. Рамил Гали бүген Татарстанда иң танылган фотографларның берсе, ул Россия журналистлары, Татарстан Республикасы журналистлары берлекләре әгъзасы, үз хезмәттәшләренә үрнәк. Ул менә миңа нинди киңәш бирде. Син ди төшергән чагында менә үч төрле сурәт ясарга тырышты. Русча әйткәндә общий план, средний план и крупный план. Мин хәзер дә үземнең менә эштә аның киңәшләрен файдаланам, шулай итеп. Ул яктан ул безнең өчен зур мастер.
Рамил Гали архивында миллионланган цифрлы, меңләгән пленка фотоаппаратына төшерелгән кадрлар саклана. Киләчәктә барлык фотографларның да эшләре белән архив музей булдырырга ниятли ул. Роза Зятулина, Татарлар, Казан.